Татарстанда şirketxaneler işçenliğin şekli turgan zakon kabul edilir mümkün. Ol kim degende 250 cemaat toplanu obyektine koğulaşacak. Bu haqda Devlet Alkogol İnspeksiyasında haber ettiler. 1 aprelden Devlet Duması kufatirli yurtlarda ornaşkan şirketxanelerinin işçenliğin küylü hukukun tübeklerge bire turgan zakon kabul etti. Tatarstanda da onday kanun proyekti hazırlanan. Anın negizinde şekli şirketxaneler hem restoranlarını bulup qarau көзdə tutula. Ol nerseni özgertir. Bu haqda kelesi materialda. Qazanның Қызыл Какшай урамында тәулік бойы эшләүче бар. Арақы да, сыра да саталар. Йорт янәшәсендә үк урнашкан. Халык сөйләвенчә, моннан көне буе кеше өзелми. İşке барам. Сағат 6-да алар инде басып торалар исерекләр. Басып та хатын кызы да бар, ирләре дә бар анда, шакшылар, кыссалар, далеко булсыналар менә. Спальный районда булмасыннар алар. Настроениелар бузыла яшьләрнең. Мне кажется, это надо прекращать. Андай заведенияларның бітуі яхшырак. Бар кирәкләй бертүгә. Монысы Гагарин урамы. Шәркәханә йортның беренче катында урнашкан. Алкаши всякий ходит. Исерекләр йөри һаман, балаларны үзләрен генә чыгарырга да куркыныч. У нас был раньше убрали. Элек безнең янда да бар иде. Хәзер пекарня эшләделәр, җиңел сулап куйдык. Казанның 3-нче районына күчәбез. Зорге урамындагы шәркәханә. Монда да сукмакны суытмыйлар. Иртәнме, төнләме, сәгать ничә булуы мөһим түгел. Аннан чыкканнар шунда ятып йокларга да мөмкин. Кесәләре бушаса, акчаны узып баручылардан тиләнәләр. Монда бит мәктәпләр якын. Балалар бакчалары. Анда җирләр әзрәк булырга тиеш дип уйлыйм. Мондый шәркәханәләр эшчәнлеген чикләү турында сүзне даими кузгаталар, законнарга үзгәрешләр дә кертелә, әмма бүгенгә кадәр алар бу өлкәдә тәртип урнаштыру мөмкинлеге бирмәде. Билгеле инде, халыктан зарланулар кимеми. Күп катлы йортларда яшерен төстә эшләүче шәркәханәләр проблемасын хәл итәргә кирәклеге хакында бу атнада Ярчалы мэры Наил Мәхдиев кабат сүз кузгатты. Дәүләт алкоголь инспекциясе бүлеге җитәкчесе Гөлшат Вафина белдерүенчә, автокалада җәмәгать туклану орыннары азык-төлек кибете дигән булып тәүлек буе аракы саталар. Хәзер Ярчалыда 734 кибетнең моңа рөхсәте бар. 2020 елдан башлап район депутатлары тәкъдиме белән торак йортларда шәркәханәләрне кимете алганнар. Узган ел 7 кибет ябыла. Обращение жителей мы обязаны и должны рассматривать, но халык мөрәҗәгатьләрен без һәр вакыт игътибар үзәгендә тотарга тиеш һәм булган тәҗрибәдән чыгып, проблеманы хәл итү зарур. Без бу уңайдан үз фикеребезне Россия дәрәҗәсендә дә җиткерергә тиешбез дип уйлыйм. Чөнки алкоголь белән законсыз сату итүчеләр башка төбәкләрдә дә аз түгелдер. С учетом наработанной практики 1 апрельдән илдә тәүлек буе алкоголь сатучы шәркәханәләрнең эшчәнлеген көйләргә тиешле закон кабул ителде. Бу вакалат төбәкләргә бирелә. Дәүләт алкоголь инспекциясе күп фатирлы йортларда урнашкан кафеларда төнге 10-нан иртәнге 10-га кадәр исерткеч эчемлек сатуны тыя торган закон проекты әзерләде. Настоящий законопроект разработан в соответствии с федеральным законом за номером 6 ФЗ. Бу закон проекты федераль законга нигезләнеп эшләнде. Ул беренче катында җәмәгать туклану объектлары урнашкан күп фатирлы йортларда яшәүчеләрнең тынычлыгын тәэмин итүне күздә тота. Объектның мәйданына кагылышлы хәзерге закондагы чикләүләр җитәрлек түгел, тавыш тәртипсезлектән зарланучылар күп. Татарстанда күп фатирлы йортларда урнашкан 300 кафеның алкоголь сатуга лицензиясе бар. 54 ресторан тибында эшли. Алар бу чикләүгә эләкми. Калган объектларның күбесе Казанда. Башкаладан тыш бу чикләү республика буенча 14 җәмәгать туклану урынына кагылачак. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр.